Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. +6. Шәһәрдә шул хәтле кеше коронавирус йоктырган. Татарстан буенча статистика нинди? 81%-тан артык шәһәрдәшебез сайлауларда катнашты. 70%-тан артыгы Россия Конституциясенә төзәтмәләрне хупладылар. 665 мең сум күләмендә грант 38-нче комплексны нинди үзгәрешләр көтә? Татарстанда тәүлек ішінде коронавирус белән авыруның 39 яңа очрагы ачыкланган. Пандемия башыннан бирле барлыгы 4634 татарстанлы авырган. Шулда соңгы тәүлектә авыруның 6 яңа очрагы теркәлде. 2 июльгә барлыгы 726 шәһәрдәшебез COVID-19 белән авырган. Тәүлек ішендә республикада 26 кеше савыккан, 1146 кеше дәвалануны дәвам итә. Шолда Россия Федерациясы Конституциясына төзәтмәләр буенча тавыш бирүгә йомгак ясадылар. Тавыш бирү 173 сайлау участогында оештырылды. Шәһәрдә 398,629 кеше тавыш биргә хокуклы. Килүчеләр саны 81%-ка якын. Бу 322 меңнән артык шәһәрдәшебез. Үзәк сайлау комиссиясе исәпләп чыгарганча, 256,086 кеше тавыш биргән. Бу тавыш бирүчеләрнең абсолют күпчелеге 79%-тан артык тәшкил итә. Все эти изменения, более 20, они касаются конкретного нас с вами. Это вопросы сохранения языка, это вопросы социальной защиты, это вопросы здравоохранения, это вопросы государственного и муниципального управления. Это все про нас. Поэтому я думаю, что челнинцы в очередной раз показали свою высокую гражданскую заинтересованность и активность. Конституция төзәтмәләренә тавыш бирү COVID-19-дан дәваланучылар булганы барлык хастаханәләрдә дә узды. Медицина персоналыннан һәм пациентлардан гаризалар республиканың үзәк сайлау комиссиясына җибәрелде. 1 июльдән эштән туктаган эшләүче пенсионерларның акчалары артырга мөмкин. Аларның пенсияларын яңадан исәпләячәкләр. 75 яшьтән өлкәнрәкләргә өстәмә түләүләр булачак. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр пенсия 80 яшьтән узгач кына арттырыла иде. Мондый ярдәм пенсионерларның яшәү шартларын яхшырту максатыннан булдырылган. Моннан тыш эшләми торган пенсионерларның кереме 2 минималь хезмәт хакыннан ким булса, кредитларны кичектереп түләү мөмкинлеге биреләчәк. Электрны яңа счетчиклар исәпли. 1 июльдән ил буйлап электр счетчикларын алмаштыра башлаячаклар. Акыллы электр җайланмалары урнаштыручыларга квитанциялар тутырасы да булмый. Күрсәткечләрне җайланма автомат рәвештә хезмәт күрсәтүче оешмага тапшырачак. Счетчикларны яңа төзелгән йортларга куячаклар, иске йортлардагысын акрынлап алмаштыру күздә тотыла. Исәпләү җайланмаларын бушлай урнаштырачаклар. Җәйнең 2 аена аяк басуга дарулар, аяк киемнәре һәм табак та маркировкалы булырга тиеш. Бу таләпләргә тәмәке һәм папиросларга күптән куелган иде инде. Хәзер башка төр табак эшләнмәләренә дә кагылачак. Бу беренче чиратта товарның сыйфатын тикшерү өчен эшләнелә. Цифрлы кодлары булмаган товарларны әйләнештән алачаклар. 2020 елның 1 июленә кадәр чыгарылган дарулар исә куллану срогы чыкканчы сатуда булачак. Ел азагына кадәр әлеге исемлеккә духи, шиналар, эчке кием, фотокамералар һәм кайбер төр кием салым өстәлергә мөмкин. Машина йөртүчеләр колагына медицина тикшерүе узган вакытта нарколог машина йөртүчене алкоголь яисә наркотик куллануда шикләнсә, ул очракта өстәмә рәвештә кан анализын бирергә туры киләчәк. Нәтиҗәдә наркологның шиген уятмаганнар әлегеге ысул белән генә медицина тикшерүе уза алачак. Шулай ук машиналарын тюнингларга теләүчеләр өчен дә тагын бер яңалык бар. Хәзер бу процедураны башкарырга теләгәннәр техник лабораторияләр аша узарга тиеш була. Шәһәрдәшләребезгә гуманитар ярдәм күрсәтүне дәвам итәләр. Татарстанда ярдәм янәшә республика хәйрия акциясе кысаларында азык-төлек җыенмалары китерү буенча 4-нче этап уза. Ул 4 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Тулырак мәгълүмат алга таба.
Республика холқы инде 157 меңнән артык азык-төлек җыелмасы алды. Алар арасында Нуриевлар гаиләсе дә бар. Лилия Нуриевның әнисе эшмәкәр, үз сәүдә ноктасы булган. Тик пандемия вакытында бизнесны туктатырга туры килгән. Гаилә керемсез калган. Шуңа күрә гуманитар ярдәм бу катлаулы вакытта бик урынлы дип уртаклаша шәһәрдәшебез. У мамы свой магазин. На данный момент он не работает. Я ей помогаю. В такой момент это любая помощь помогает. Это тем более, когда с ребенком маленьким. Ярдәм янәшә республика хәйрия акциясе кысаларында азык-төлек җыелмалары барлыгы 4 тапкыр айга 2 мәртәбә бирелде. Бу тартмада барысы да бик кирәкле. Ярмалар, тукмачлар, чәй, үсемлек мае, тушенка, шикәр комы, будай оны һәм чәйгә тәмтемнар. Бер тартманың авырлыгы 12 килограммга кадәр. 11 650 наборов раздали семьям со среднедушевым доходом ниже прожиточного минимума. Была оказана поддержка и семьям, где родители являются самозанятыми или индивидуальными предпринимателями в отраслях, наиболее пострадавших от кризиса. Это порядка 6000 продуктовых наборов. Мондый гуманитар ярдәм 6 категория гражданнарга күрсәтелә. Бизнеслары пандемиядан зыян күргән эшкуарлар һәм үзмәшгульләр балаларына, керемнәре яшәү минимумыннан түбән булган 65 яшьтән өлкәнрәк пенсионерларга, социаль куркыныч хәлдә булган аз керемле гаиләләргә, шулай ук ата-аналарның берсе алимент түләүдән качып йөргән балаларга. Татарстан Республикасының барлык шәһәрләренә һәм районнарына ярдәм итү президент Рустам Миңнеханов исеменнән оештырылган. Эльвина Андрова, Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кам 38 территориаль иҗтимагый үз идарәсе 2019 ел нәтиҗәләре буенча Татарстанда иң яхшысы дип танылды һәм бүләк сыйфатында 665 мең сум күләмендә грант тотты. Акча микрорайонны төзекләндерүгә юнәлдерелгән 38:05 йорты ишек алдында күп функцияле майданчык җиһазландырылган. Бердә чаллылар футбол, баскетбол, волейбол уйный алачак. Уен зонасы ком катнашмасы белән салынган, майданчык ачылуга әзерләнә. Зур булмаган косметик эшләр башкарасы гына калган. Узган елны бирдә төрле яшьтәге кешеләр өчен спорт тренажерлары урнаштырылган. Моннан тыш агымдагы елның апрелендә йорт яны территориясендә бирдә яшәгән тыл хезмәтчәннәренә багышлап 10 чыршыдан торган ветераннар аллеясы да утыртылды. В этом году, к столетию Татарстана, очень много сделалось в этом дворе. Сначала аллеи ветеранов создали, гостевую парковку. Возле Звезды Победы сделали большое мероприятие, вечер памяти и скорби, под живую музыку, под баян, под аккордеон. Моннан тыш 38:13 йорты ишек алдында физкультура белән шөгыльләнү өчен 4 яңа тренажер урнаштырылачак. Спорт объектлары Чаллы халкы өчен каралган кечкенә балалардан алып өлкән буынга кадәр эшләрне 10 июльгә төгәлләргә ниятлиләр. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 995 982 31 08 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Кадетская школа имени Никиты Кайманова приглашает выпускников 9 классов. Телефон для справок 58 31 10. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.